Исәнмесез, дуслар? Сәлам. Шоу-біз тапшыруында ең яхшы праник репортаж үшін көрәшкән көндәшләрне нәрсә берләштерә ала дисезме? Әйе, топ клип хит парады. Бүген мин Раил Габдуллин. Һәм мин Булат, браво. Иң гадел хит парадның алыштыргысыз алып баручысы Айрат Ильясовның ассистентлары булырбыз. Һәм сезгә топ клип резидентларының барлык яңалыкларын түкми-шәшми җиткерербез. Киттек! Булат, беләсеңме, нигә мин хит парадларны яратып бетмим? Юк, нигә? Тапшыруны башлап тамашачылар белән исәнләшүең генә була, инде бер җырчы белән саубуллашырга да кирәк. Миңа калса бу дөрес түгел. Миңа калса синең монда басып торуың дөрес түгел. Бер генә тапшыруны булса да синсез алып барырмын дигән идем. Юк бит. Киләсең дә җитәсең. Мин дә синең белән алып баруымнан ләззәт алмыйм. Ләкин кагыйдәләргә буйсынырга кирәк шул. Соңгы сүзләрең хак. Кагыйдәләргә буйсынып без иң аз тавышлар җыйган резидент белән саубуллашырга тиеш. Кем бүген хит парадтан төшеп кала икән соравына җавап берничә мизгелдән телевизор экраннарында. Günler tünler üte tura sizimi bizde Nişe güte ulu turda köyünümü biz Bilsek de bizim minutlardan turganılığın Ütkeni biz hem kileşek ömür biz Ütken ömür her kiminin öz gözügüsü ol Yamanını da yakşısını da juymay saklar Ükenirsin boşqa ütken günler üçün Eğer anı basıp gitse qara toplar Әмінә киләсе мизгелне мин яратам. Беләсеңме нигә? Беләм, чөнки хит парадка өр-яңа резидент аяк баса. Дуслар, топ клипта премьера каршы алабыз. Мәхәббәтнең төсе булса әгәр Синең күзләр дияр идем мин Сиздермичә, белдермичә генә Күңелемдә урын аладың син Мәхәббәтнең яше булса әгәр 18-дә дияр идем мин Исемне дә сорамыйча гына Йөрәгемдә килеп кердең син Мәхәббәтне күреп булмый диләр Чагыла бит ул безнең күзләрдә Ике йөрәк бергә кавышырга Гомре буе барын эзләсәм Мәхәббәтнең яше булса әгәр 18-дә дияр идем мин Исемне дә сорамыйча гына Йөрәгемә килеп кердең син
yaşım olsa gel 18'de diğer idim İsimli de sıramışağına Yüreğime kilip kırdınsın Mehabbetinin yaşım olsa gel 18'de diğer idim İsimli de sıramışağına Yüreğime kilip kırdınsın Yüreğime kilip kırdınsın Yüreğime kilip kırdınsın Раил, син тормыш иптәшеңә нинди матур сүзләр белән дәшәсең? Матурым, кояшым, күз нурым. Ә син аңа сулар һавамны дәшеп кара. Җәлил Мингалиев киңәш итә. Мондый сүзләрдән һәр хатын-кыздан урышкан вакытта да елмая ди. Бүген киткәндә генә әрләшкән идек. Җаным, син минем сулар һавам. Соңга калып кайтасы булмады иде. Һәм ипи алып кайтырга кушты. Ну, күрәсең, бу сул Җәмил һәм Гөлнар Мингалиевлар гаиләсендә генә эшли бугай. Җырлары да бит. Син минем сулар һавам дип атала. Клип кына башлансын. Мин сиңа сулар һавамны күрсәтермен әле. Nazlı jiller, sindi bota tаңнарым Син yanımda bulgan şakta, rəxətlənə canlarım Sine mine mine sina, yaratqandır Xudayım Sin benim yaktıq yaşım, sin benim tuğan ayım Sine mine mine sina, yaratqandır Xudayım Sin benim yaktıq yaşım, sin benim tuğan ayım Син минем алтын канатым, таянышым терәгем, соңгы сулышыма кадәр син дип тибер йөрәгем. Сине миңа мине сиңа, яратканdır Xudayым Син минем яктык кояшым, син минем туган айым Синең өчен зәңгәр күктән мин ләйсән булып явам. Син минем сүнмәс өметем, син минем сулар һавам Сине миңа мине сиңа, яратканdır Xudayым Син минем яктык кояшым, син минем туган айым Сине миңа мине сиңа, яратканdır Xudayым Син минем яктык кояшым, син минем туган айым Син минем яктык кояшым,
Ә хәзер мин клип төшерергә теләүчеләргә киңәш бирәм. Матур клип төшерергә телисез икән, TMTV Production командасына мөрәҗәгать итегез. TMTV Production ул чын профессионаллар командасы төшергән клиплар. Татар эстрадасының иң якты йолдызларына клипларны TMTV Production төшерә. Безнең киләсе резидентыбыз Марсель Фаткулинга да клипны нәкъ TMTV Production командасы төшерде. Әлеге клип сезгә ошаса, 1320 номерына топ клип дип башлап 184 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Алып килді талған назлы җилләр, әллә кайдан торна тавышын, торна юлларына тиңлимен, безнең гомерләрнең агышын. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торна күле урман буенда, камышлар күлләргә сыена, гомер буе сагынып яшәве, кыенла, ой кыенла. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга таратып, һава киңлекләрен кышалар. Тырык, тырна тавышы, көннәр инде җәйгә авышты. Икәү йөрсәк күлнең буенда, үтәр кебек күңел сагышып. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар, һава киңлекләрен кышалар. Торналар. Булат, син машинаңны саттың ахры. Яңа машина алырга теләмисеңме? Телим. Сатучылар бармы әллә? Бар. Әнә, Лилия Гыймаддинова үзенең Chevrolet Aveo'сын сата икән. Инде үзенә Nissan Qashqai машинасын да алып куйган. Ничек бар нәрсәгә җитешәләрдер инде. Алар бит әле Лилия Хәйрлина белән сольный концертка да әзерләнәләр. Әле менә кичә генә Лилия Гыймаддинова улы Ринатның 8 яшын үткәрде. Улының дуслары белән күңел ачу үзәгенә барып, кичкә кадәр күңел ачканнар. Анда торт, аниматорлар, бик күп сюрпризлар булган диләр. Раил, мин кем булырга теләгәнемне аңладым. Мин Лилия Гыймаддинованың
улы буласың килә. Ә мин Лилия Хайруллина кебек татар җыры халык ара эстрада фестиваленең лауреаты булырга хыялланам. Ләкин Лилияның моңа барлык мөмкинлекләре бар. Ә синең юк. Хыяллар чынга ашсын дигән теләк белән Лилияләрнең җырын тыңлыйбыз. Иртәнге чыктан ялан аяктан йөгереп уйнарга күкләрдән йолдыз сибелгән чакта учларга җыярга назлы елмаю бүләк итәргә моңсуланган җанга теләсәң бары да синеңчә була йөрәк дөрләп янса йөрәкләрдә утлар кабына йөрәк яна якты нурлары бар дөньяга тарала яна яна йөрәгеңне якма син дә ян шул якында йөрәк яна Шексіз биекке құштай ұшарға қанатларың болсын барын ұнатып үзіп сүйерге тең ярлар табылсын бұлт артынан құяш йылмая күтәргә тик кирәк сөю утында өмет утында якынлансы йөрәк йөрәкләрдә утлар кабына йөрәк яна якты нурлары бар дөньяга тарала яна яна йөрәгеңне якма син дә ян шул якында йөрәк яна Йөрәк яна якты нурлары бар дөньяга тарала Яна, яна, йөрәгеңне япма син дә ян. Йөрәк яна якты нурлары бар дөньяга тарала яна яна йөрәгеңне якма син дә ян шул якында йөрәк яна яна йөрәгем яна йөрәгем яна йөрәгем яна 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 йөрәгем яна йөрәгем яна йөрәгем йөрәк яна Кадерле тамашачылар, миннән сезгә киңәш. Кызларга ышанмагыз. Алар матур булса, икеләтә игътибарлы булыгыз. Тик нигә алай дисең? Айдар һәм Алмаз Юнусовларның клибын күрдеңме? Ну, Менә шундый хәлгә минем дә юлыкканым бар. бу инде бары тик синең генә гаеп. Акыллырак барга кирәк. Минем акылда шик юк. Ә менә синекендә, Нәрсә булган дип минем акылга? син акыллырак булсаң, өйләнмәс идең. Ә син акыллырак булсаң, күп сөйләмәс идең. Тизрәк клип куйыгыз, монда сөйләшә сүз бар. Ягымлы йөзеңне, иң татлы сүзеңне
Саклыймын йөрәгем түрендә Өзелеп яратуны Янып көюемне Сизмисең син һаман үзеңдә Яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серең Яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серең Көннәрем көн түгел, төннәрем төн түгел Тынычлыкны минем урладың Хисләрем буталды, вакытлар тукталды Яуладың йөрәкне яуладың Яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серең Яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серең Очрашу көтәргә, газапка түзәргә Билгесез шул күпме калганың Син мине күрмисең, тик шуны белмисең Никадәр йөрәкнең янганын Яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серең Яуладың Син минем күңелдә Яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серең Син минем күңелдә иң татлы серең Киләсе резидентыбыз Рифат Зарипов ТМ-ТВ каналы тамашачыларына кайнар сәламнәрен бакалы якларыннан юллый. Әлеге вакытта җырчы Башкортстан буйлап гастрольләр белән йөри икән. Кара әле, Булат. Рифатка сине үзе белән алырга кирәк булган. Башкортстанда сине үз итәрләр иде. 1 секундта йолдыз булыр идең, а? Әйе, Рифатта андый фикерләр бар иде шул. Ләкин ул сине жәлләде, Раил. Минем триумфны синең йөрәгең чыдатмас дип курыкты. Ә сез, дуслар, курыкмыйча Рифат Зарипов өчен тавышларыгызны юллагыз. 1320 номеры топ клип 83 коды. Вакыт ушагында дәвер яна Укта ятылганда җирдә еллар Иң яхшы сүз әйтелмичә кала Вакытым нидер там димә Үзгәрәдә тора көндә дөнья Şükür iter işin her günüme Ey Xudayım sabırlık bir mina Yaşav təmi unutulup bara Dünya qəmi üzəklərgə ütkən Sabırlıklar sırayım dostuğanğa
aşkınular bilen Bizning yürek tutaş yalqın iken Yar sularını basar sabır sırrın Sabır tibi sarı altın iken Kuvvet tutan nidir utan demek Uzgere turak günde dünya Şükür iter işin her günüme Ey Hudayım sabırlık bir mina Kuvvet tutan nidir utan demek Uzgerede durak günde dünya Şükür iter işin her günüme Ey Hudayım sabırlık bir mina Ey Hudayım sabırlık bir mina Ey Hudayım sabırlık bir bizge Rail, sen ne işleysin o? Көрмейсің міне? Спорт белән шөгыльләнәм. Әсхәтте бер шатырны күргәнең бармы? Бар. Менә мин дә аның кебек булачакмын. Senin kollegin һәм дустың булмаганга күрә, Раил, мин сиңа моны әйтергә тиеш. Син Әсхәт кебек бер кайчан да булмаячаксың. Ә инде тамашачыларга мондый күренештән начар булганчы, тизрәк Әсхәтнең клибын карыйк. Palma kumluk dengiz kızdıra koyaş İskide tursen eğer başmaktır tutaş Dengizlerge kirip min gidem yüzüp Eyde 100 milim ortan durmaşı tüzep Cennette unutma Sinde min şu şehirde Jeyde kildi bəxit, yarı tapdım Bir körüde sine, min yarattım Ayday nurlu yüzler, yana yıldız gözler Tınışlığım aldın Durmadıyıp göreyim, şaşkın hisen Süyüp para yürek, yarsıp gipsen Yarat meni nazla, olsa da bir bazga Varıp istek olsun Ayağımla жылы yak jile Sizdirmişel diye bitke irkeli bizne Dulkın koga yarga Tünge tınlıkta Palma kumluk dingiz tigu şan biz kışmakta Cennette unutma Sinde min şu şehirde Jeyde kildi bəxit, yarı tapdım Bir körüde sine, min yarattım Ayday nurlu yüzler, yana yıldız gözler Tınışlığım aldın Durmadıyıp göreyim, şaşkın hisen Süyüp para yürek, yarsıp gipsen Yarat meni nazla, olsa da bir bazga Varı istek olsun
шушы җирдә. Җәйдә килде бәхет, яры таптым. Бер күрүдә сине мин яраттым. Айдай нурлы йөзләр, яңа йолдыз күзләр, тынычлыгым алдың. Durma tıyıp göreyim, şaşkın hissin. Süyüp para yürek, yarsıp gipsin. Yarat meni nazla, olsa da bir ozga. Barı istek olsun. Jayda kildi bäxit. Киләсе резидентларыбыз җырлы моңлы гаилә Салават Минниханов һәм Гүзәлем актив рәвештә үзләренең сольный концертларына әзерләнәләр. Быел алар тамашачыларына җанлы концерт тәкъдим итәләр. Инстаграмнарына кереп карасаң, бер туктаусыз әзерләнәләр ахры. Бармый булмас инде. Концертка барганчы тавыш бирергә кирәк. 13-20 номеры топ клип 185 коды. Сен қайда жүресің? Ул мындамы? Мында, сені іздейм. Тройнорничек. Акыра, посихлана, баш, тезгін асат қызы. Где ты ходишь? На работу опаздываешь, зарплату требуешь. Aşağıda. Sonra Gülçəkər, vaxtında gələ, işləyir, zarplata alar. Sən nə istəyirsən? İstəyirsən işlə. İşləmirsən o golü. Ne хочешь, bitirin orada golü. Senin bir qarашың, bir nazlı qarашың, quşday qanatlandırdı meni. Şak düzüp duram hisler kanatında Işan buğay kuklerge indi Uylarımda, jırlarımda sil. Ümitimde, bəxitimde sil. Tuğru dostum silem yarım, kukler kavuşturgan var bilsin hem min. Uylarımda, jırlarımda sil. Ümitimde, bəxitimde sil. Tuğru dostum silem yarım, kukler kavuşturgan var bilsin hem min. Bir yılmayı jide Kunglim erip gide Yemlene oya
Мин Руслан Трапезниковның зур сирен белдем. Ул татар эстрадасының бер йолдызы белән дуэт яздырган. Кем белән? Анысын белмим. Ләкин дуэт хатын-кыз белән икәне билгеле. Эй, Булат. Гыйбәтләр җыйгач, җентекләп җыярга кирәк аны. Менә барысына да сине өйрәтергә кирәк, ә? Руслан өчен ничек тавыш бирергә икәнен өйрәтимме? Юк, үзем беләм. 13-20 номерына топ клип дип башлап 175 кодын җибәрергә кирәк. Шул минем гомеремдә хәтерлисеңме син без биргән вәгъдәләрне үткәргән мизгелләрне Тагын күпме төннәр үтәрләр ялгызым синсез барлык дөнья югалтачак ямен онытам мәхәббәтне үтә мәхәббәт Кабатланмас хисне онытырмын мин җаным Югалттың мине җаным Төннәр дулкынында бүтән син түгелсең Икенчене эзләү иң мөһим эш хәзер Онытам мәхәббәтне Тапкыр күрешәбез бүген җаным Яраттым дип әйтмә миңа Ашамыйм мин бер сүзеңә Үтә мәхәббәт, үтә мәхәббәт, үтә мәхәббәт Беләсеңме җаным кирәкми миңа мәхәббәт Карале, Булат. Мин Илнур Рамазановтан үрнәк алып фотосессия үткәрергә булдым әле. Тиздән минем дә, аның да яңа фотолары социаль челтәрләрдә барлыкка киләчәк. Мин дә аңардан үрнәк алдым әле. Ул яңа җыентыгын рус телендә чыгарырга җыена. Ә мин үземнең видеоблогларымны рус телендә чыгара башладым. Яхшы идеяларыңның берсе түгел инде. Әллә син үзеңне фотогеничный дип уйлыйсың инде? Яра, күп сөйләмик. Илнур Рамазановны экраннарыбызда каршылыйк.
Жырларымны сиңа арнап, сәхнәләрдән торам карап. Аңлыйсыңмы исемне, дөньядагы иң чибәр кыз. Карашларың кайнар ут кыз, әйтче миңа исемең. Бер кулыңда серле салау, оялма син, булчы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Бер кулыңда серле салау, оялма син, булчы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Матур итеп карадың да, йөрәктә ут кабыздың да. Үтеп киттең янымнан, тау караштан гашыйк булдым. Синнән генә хәзер уям, чулпаным син таңымда. Бер кулыңда серле салау, оялма син, булчы каяу. Тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Бер кулыңда серле салау, оялма син, булчы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Серле салау, күңел күгән. Серле салау, булчы каяу. Тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Бер кулыңда серле салау, оялма син, булчы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Бер кулыңда серле салау, оялма син, булчы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Шуның белән топ-клип тапшыруы тәмам. Бу йолдызлы мөмкинлек өчен зур рәхмәтләребезне гастрольләргә чыгып киткән Айрат Ильясовка белдерәбез. Айрат абый, ешрак гастрольләргә йөрьәме? Сезнең белән булдым мин, Булат Браво. Һәм мин, Раил Габдуллин. Шоу без тапшыруында әкебәке пранк шоуны карарга онытмагыз. Пока! Сез туйга әзерләнәсезме? Make-up Atelier визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.